әйдәп баручылар, без дип әйтәм, мин сезнең үзегезнең командага кертәм, чөнки мин 17 ел үзем дә татар гимназиясендә эшләдем. Һәм инде Milli Мәгариф идарәсен әйтсәң дә шулай бит. Һәм инде менә бу проблемаларны уртага салып, без бүген бик күп проблемаларны яңгыраттык, билгеле ул безгә бик кирәкле. Менә шул мәгънәсендә ингелләүче әйтмешли, дөрес юлдан барганыбызга без инде бүген inandık. Şunlap da problemlarını dürüst görüyoruz iken dedik. Amalarını birgelep kine şişe alırız. Çünkü biz Kazanda, Мәгариф министрлыгында стратегия, әгәр дә сез ул стратегияны урыннарда без тормышка ашырмыйбыз икән, ул шул стратегия гына булып калыр иде. Инде нәрсә шамады? Бар монда? Менә шунлапта әзерләнгәннән генә түгел, башлангыч классларга дәрескә кердек. Балалар бер-берсенең белемен тикшерәләр. Яннарына барып махсус тыңладым. Әгәр дә инде бала татарча аралашмый икән һәр көн, ул без керде дип кенә татарча белемен тикшерә алмый бер-берсен. Шулай бит. Чынлап та менә үрнәк без күрдек. Бүген дәреслекләр татар телендә башлангыч сыйныфларда мин инде карап чыктым. Югары классларныкын китапханәгә кереп карадым һәм инде тарих, физика, химия дәреслекләре китапханәдә татар телендә бар икән. Димәк, балаларда да куллану. Махсус кердем сездән аерылып. 10-11 класс укучылары белән очрашып, аралашып алдым. Һәм инде балаларны сезгә татар телен кирәк дигәч, бу бит минем туган телем дигән җавапны бирү, билгеле шулай ул канәгатьлек хисе бирде. Һәм безнең инде булып кайтты зур гына делегация Сингапурда. Без инде хәзер сүз алып барабыз. Үзебезнең гимназия директорларында нинди дә булса чит илгә алып чыгу, тәҗрибә уртаклашу өчен, чөнки бу безгә кирәк дип уйлыйм мин. Һәм безнең татар гимназия директорлары арасыннан бер генә директорыбызга анда бару бәхетле дип әйтәм инде. Соңгы делегациядә дип әйтәм. Бу соңгы делегация, мин алар күптән түгел генә кайттылар. Һәм инде алган тәэсирләре белән уртаклашсагыз әйбәт булыр иде. Кыскача гына бик кызыклы гына фикерләр бар. Озакка сузмыйбыз. Кыскача гына ярыймы? Беренчесе, икенчесе, билгеле Сингапур шәһәрендә һәм дәүләтендә 4 милләт тора. Кытайлар, малайзийцлар, араб һәм индуслар. Шулар һәрбер милләтне толерант яктан гына түгел, именно бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсенең бәйрәмнәрен бергә үтеп, үзләренең традицияларын саклап, бергәләп тату, бер зыян китермичә шулай яшәүләрен тойдык. Өченчесе, үзара аралашу мөнәсәбәте. Без һаман да татарлык хисен тыеп, нидер бездә сабырлык, тыйнак бар. Инде аларда үзләренең бөтен булган белемнәрен, хисләрен, эмоцияларын бер-берсенә ләшеп, ике куллап исәнләшеп, һәрберсе белән аралашырга тырышалар. Чөнки минем белгән белемем башкалары да белергә тырышсын. Мин тыйган сөенечләрне башкаларга да мин тәкъдим итәм. Шуның белән мәктәпләрдә аралашу бик уңай дип хис итәм. Мәктәп системасыга килгәндә, Сингапурда 300-дән 60 мәктәп. Алар арасында инде аерым система 3 төркемгә бүленә. Иң беренче башлангыч сыйныфлар, аларда шулай ук 7 яшьтән мәктәпкә баралар һәм 6 ел укыйлар. Урта мәктәп ул инде 4 адымнан тора. 7-нче, 8-нче, 9-нче һәм 10-нче сыйныфлар, һәм инде югары сыйныфларда шулай ук 2 югары сыйныфларда 2 ел укыйлар. Алар һәрбер звенодан күчкәндә ступени, без ступени начального общего образования диебез бит, һәрбер ступень кысаларында стандартны үтәү өчен шулай имтихан бирелә. Алар инде җайга салынган. Иң мөһиме, бөтен булган мәгариф системасына дәүләтнең карашы, уңай кадрлар белән уңайлы эшләүләре бары тик мәгариф системасының югары булуларын исбатлый. И тагы бер проблема безнең Рамир Марван улы да шуны әйтте, хәзер үзебез дә әйтәбез. Иң зур проблема бүгенге көндә ул кадр белән бәйле. Сингапурда мәгарифкә иң яхшы укый торган студентлар бара.
Бүгенге көндә без беләбез, педагогика өлкәсенә бик теле баручылар юк. Шуның белән хәзерге грантлар программасы, иң яңа укучы, иң яхшы мәктәп шул грантлар программасы һәм студентлар булган очракта алгарыш системасы, студентлар төрле чит илләргә барып, үзләренең белемнәрен арттыру өчен шул программаларны булдыру Мәгариф министрлыгыннан бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки студентларны да укытучыларны да шул программалар бик нык байыта рухи яктан һәм бик файдалы ярдәм. Шул программа аша бик файдалы ярдәм үзебезгә күрәбез. Билгеле, әгәр дә инде безнең әти-әниләр русча уйлап, русча фикерләп, русча сөйләшеп, балаларын безнең гимназиягә китерәләр икән, димәк, без инде балаларына түгел, әти-әниләрен дә тәрбияләргә тиеш булабыз. Шулай бит, чөнки безгә алар белән эшлисе һәм инде гаилә тәрбиясе, мәктәп тәрбиясе кулга култыкны эшләгәндә генә билгеле безнең нәтиҗә булачак, нәтиҗә бирәчәк һәм инде билгеле әти-әниләрдән дә бик күп, гаиләдән бик күп әйбер торганын без инде билгеле инкар итмибез. Һәм сораулар. Кызганычка каршы безнең татар гаиләләре бүгенге көндә балаларын русча укуны таләп итәләр. Менә иң зур гаилә, иң зур проблема гаилә проблемасы. Һәм инде билгеле кызганычка каршы бүгенге көндә нәкъ менә безнең үзебезнең татарлар, татар гаиләләре үзебезгә үк аяк чала. Менә иң зур проблема шул. Шун мәгънәсендә иң күп обращениялар, иң күп мөрәҗәгатьләр алар инде безнең татар гаиләләреннән килә. Менә иң беренче чиратта проблема шушы. Икенчедән килгәндә норматив документлар буенча безнең бүгенге көндә бернинди каршылык та юк. Татарча укыту өчен һәм инде менә бүгенге татар гимназия, безнең 39 татар гимназиясе һәм татар гимназияларында бу яктан үзлекле эш алып барылар. Билгеле проблемалар булмый калмый, чөнки без аерым бер дәүләт түгел, без Россия составында һәм инде безнең Россия кануннары буенча дәүләт теле рус теле. Biz bunu kullanıyoruz, biz bunu üterge etmişiz de. Lakin şu vakitte Tatarstan Respublikasında bizim Tatar tili, özümüzün devlet tilimiz, doğan tilimiz. Hem indi şuna göre de, bugünkü günde Мәгариф Министрлыгы tarafından, hem umumen munisipallar tarafından hayran zor iş başkarıla bu derslikler boyunca da, bu Tatar tilinde bilim veru, Tatar tilinde terbiye veru boyunca da, hem indi bilgili Tatar tilin keng dairədə kullanı boyunca da. Bizning davlat programmasi ishlab kela bugungi kunda ham g'oyat o'ng'ishli holda ishlab kela endi. Aytib quvvatlab aytam, tatar tilining kelajagi bu oiladan turadi. Әти-әнидән тора. Әгәр дә инде әти-әни балага гаиләсендә милли хисне, милли үзаңны сеңдерә ала икән, мәктәпләр бүгенге көндә кулларыннан килгәннең барысын да эшлиләр. Лилия ханым, менә сезне белдерим инде. Менә бит татар теле кулланышка кирип китә алмады 90-нчы еллардагы шикелле күтәрелештә түгел. Менә шушы кулланышта булмау инде ата-аналарда да ризасызлык тудырыр татарча укытуда. Гафу итегез, мин Мәгариф министрлыгы дәүләт дәрәҗәсендәге сорауларыгызга җавап бирәм.